Hayırlı kеш, siz Müslüm televideniyesi topşuların qoresiz жаңалықлар шығарылышы білен студияда мен Римма Авзалова жерлігі бізде болған оқиғалар турында қысқаша. Кеше Müslümде 40 күні өтті. Әлігі республика көлем шараның төп ұйыштырушысы Август Müslüm агрофирмасы. 40 күні агрофирманың октябрь бөлікшесінде узды. Шара барышы турында Фәриде Ғайнетдинова. Наутил системасында ауыл хужалығы культураларын игу һәм шәшүлекләрне тәрбияләүдә нәтиҗәле алымнар темасы буенча узган семинарга Татарстан Республикасы районнарыннан гына түгел, Башкортстан, Казакстан республикаларыннан, Оренбург һәм башка өлкәләрдән дә кунаклар килгән иде. Семинарда катнашучыларны иңелек муниципаль район башлыгы Рамил Муллин сәламләде һәм Август компаниясының килүе җирлеге өчен зур әһәмияткә ия булуын билгеләп үтте. Можно сказать, уже год с лишним, как прошло. То есть зашла компания «Август» на территорию Муслимского района, и надо сказать, что с этого момента у нас новая страница в сельском хозяйстве. Новая страница, и надо сказать, что это очень красивая, очень мощная, очень инвестиционно привлекательная и научно-технологичная и современное сельское хозяйство. Татарстан Республикасы ауыл хужалыгы һәм азык-төлек министрлыгының игенчелек тармагы үсеше җитәкчесе Ирек Садыйков әлеге шараның Август компаниясе тарафыннан оештырылуын зур әһәмияткә ия булуын әйтте. Август компаниясе вәкиле Ирек Хаҗиев компанияның игенчелек тармагында уңышлары белән таныштырды. Август Müslüm агрофирмасы җитәкчесе Владимир Залейскаланс үз чиратында семинарга килүчеләргә рәхмәтен җиткерде һәм нәтиҗәле эшчәнлек теләде. Муслюмова семинар особенный и по масштабу, и по нашему отношению к нему, потому что это наше собственное хозяйство, вся технология, все подходы, и техника, и работа в полях, и питание, и защита растений, естественно. Все дело рук наших специалистов. Ну и действительно Муслюмов сейчас становится таким локальным центром развития агротехнологий, демонстрации новых подходов, подходов наутил, которые, скажем так, еще не так, может быть, широки в России. Өткәрелгән шара бик зур ярдәм итә, чөнки монда бүген бөтен алдынгы технологиялар, алдынгы техникалар, алдынгы семинарлар, ашламалар кулланып чәчелгән айрым-айрым басулар. Монда инде һәр килгән кеше үзенә бер яңалык күреп китер дип өметләнеп. Тантаналы эштән соң семинарда катнашучылар ике төркемгә бүленделәр. Алар Август Müslüm агрофирмасында кулланылучы заманча авыл хуҗалыгы техникасы һәм игенчелек тармагында кулланылучы яңа агрегатлар белән таныштылар. Җирлегебездә авыл хуҗалыгы техникасын җитештерүче Агромастер компаниясе да үзендә җитештерелгән товарларны тәкъдим итте. Без монда килеп яңа технологиялар күреп, аларны без студентларга да өйрәтергә тиеш булачакбыз. Шушы яңа технологияларны, Алла бирсә, алар белән без булай да инде уртак проектларыбыз бар. Алар безгә анализга материаллар бирәләр. Безнең яхшы заманча җиһазлаштырылган лабораториялар бар. Шунда без анализлар ясап, аларга тоже үзебезнең нәтиҗәләрне бирәбез. Шулай ук демонстрация мәйданнарында үстерелгән язгы һәм көзге бодай, язгы арпа, кукуруза, соя, борчак, люпин, рапс, Clearfield, экспрессан технологиясы нигезендә үстерелгән көнбагыш культурасы мәйданнарын карадылар. Турыдан-туры чәчелгән мәйданнарда үстерелгән чәчүлекләрне тәрбияләү буенча белгечләрнең чыгышларын тыңладылар. Монда колоссальный труд куелган. Бу ферма Август тарафыннан да, Müslüm ягыннан булган сатучылар тарафыннан да эшләгән эшләрне действительно бәя бирерлек, күрсәтерлек әйберләре бик күп культураларның яңартылган сортларында күрдек һәм аларның эшләү технологиялары белән таныштык. Без бик игътибар белән карап бирдек, бик кызыксынып, оештыручыларга шуның өчен зур рәхмәт. Инде техниклар турында әле карагач әйтербез, күренеп тора, читтән караганда да уже монда техника инде бик күп акча салганнар дип әйтәсе килә, бик көчле. Шарага килүчеләр Август Müslüm агрофирмасындагы эшчәнлек белән канәгать калдылар һәм игенчелек тармагында яңа уңышларга ирешүдә киң күләмле эш алып барылуын билгеләп үттеләр. Фәридә Ғайнетдинова, Динар Нуртдинов, Müslüm телевидениесе. Социаль хезмәткәрләр көне июнь аенда билгеләп үтелә. Районыбызның социаль работниклары һөнәри бәйрәмнәрен кичә билгеләп узды. Сабырлык, шәфкатьлелек сыйфатларына ия райондашларыбыз бу көнне бүләкләр дә алды. 7 көннең 7-сендә дәвам итә хезмәт куючылар турында Раушан Нигъмәтуллин репортажында. Социаль хезмәткәрләре көне рәсми төстә 8 июльдә зурлап билгеләп үтелә.
Торма хезмәткәрләре һөнәре бәйрәмен 16 июль көнне билгеләп үттеләр. Язмышлар төрле була. Бар тик социаль яклы хезмәткәрләре генә авыр хәлдә калганнарны аңлый белә дип искәртеп китте. Башкарма комитет җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова. Сез кеше тормышы, аның яшәү рәвеше, рух халәте белән тыгыз бәйләнештә булган игелекле эшләр башкаручы һөнәр ияләре. Социаль хезмәткәр ул менә шәфкатьлелек, сабырлык, тырышлык, хезмәт сөючәнлек һәм иң мөһиме кешене ярату дигәннәр шундый күркәм сыйфатларны барысын бергә җыйган һөнәр. Бу өлкәдә армый талмый. Ял белмичә эшләүче хезмәткәрләр районыбызда көннән-көн арта бара. Бүгенге көндә шушы саваплы эшне башкаручылар саны 100гә якын. Марина арасында әйтеп киткәндә халыктан да 100гә якын хезмәткәр шушы саваплы эшне башкара. Әлбәттә, безнең хезмәткәрләр арасында эштән эшкә күчеп йөрү дигән әйберне күргәнем юк. Халыктан да 10-15 ел безнең хезмәткәрләребез үзләренең сайлап алган һөнәрләренә тугры кала бирә, хезмәт күрсәтә бирә. Социаль яклау системасында озак еллар намуслы хезмәт куючы работникларга рәхмәт хатлары, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Бәйрәм барышында мәдәният йорты хезмәткәрләре чыгышлары тәкъдим ителде. Картлар һәм инвалидлар йорты директоры Гөлнар Шакирянова да коллегаларына җылы теләкләрен җиткерде. Социаль яклау хезмәткәрләрен үзләренең һөнәри бәйрәмнәре белән без дә тәбриклибез. Авыр һәм игелекле хезмәтләрендә уңышлар телибез. Равшан Нигъмәтуллин, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Соңгы елларда җирлегебездә куркыныч җинаятьләрнең, хокук бозуларның булганы юк. Бу беренчедән хокук сакчыларының үз хезмәтләрен төгәл башкарулары нәтиҗәсе булса, икенчедән хокук бозуларга каршы профилактик эшнең нәтиҗәле алып барылуы дип бәяләргә кирәк. Хокук бозуларны кисәтү буенча штаттан тыш ведомстволары район комиссиясе утырышында да сүз шул хакта барды. Утырышны комиссия рәисе Азат Ахмәтҗанов алып барды. Районыбызда узган республика күләм, Россия күләм чараларын үткәрүдә хезмәт куйган район эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләренә, ирекле халык дружинасы членнарына рәхмәтләрен җиткерде. Соңгы мероприятиелар, сабантыйлар бик яхшы узып китте. Алай чыгылар булмады, авылларда бик оешмасы үтте. Шунда инде без провода коллективларына, сезнең хезмәткәрләргә Райдрович бик зур рәхмәт әйткән һәм инде шулай оешма предприятиеләрдән чыккан дәйенде хезмәткәрләренә, үзегезнең вәкилләргә дәйенде чыккан безнең шулай бик зур рәхмәт җиткерәсе килә. Утырышның көн тәртибендә эш мәсьәлә каралды. Район эчке эшләр бүлегенең полиция җитәкчесе урынбасары Дамир Йосыпов ирекле халык дружиналары эшчәнлеге белән таныштырды. Аның чыгышыннан күренгәнчә, бүгенге көндә Мөслим районы буенча 52 ирекле халык дружинасы эшләп килә. Утырышта социаль яклау бүлегенең әйдәүче белгече Индира Исмагыйлованың социаль яктан куркыныч гаиләләрне һәм балык булмаганнарны исәпкә алу һәм мониторинглау мәгълүмат системасында эшне тәэмин итү буенча чыгышы тыңланды. Бүгенге көндә ведомстволар профилактик исәптә социаль яктан куркыныч хәлдә булган 10 гаилә исәптә тора, уларда 24 балык булмаган бала тәрбияләнә. Шушы гаиләләрнең исәпкә басуның төп сәбәбе нисбәтле эшмәкләр кулланып 9 гаилә, бу гаиләләрдә 21 бала тәрбияләнә. Бер гаилә балык булмаган яшүсмернең тәртип бозу аркасында учетка куелган. Район мәгариф идарәсе җитәкчесе орынбасары Лениза Галимова социаль куркыныч хәлдә булган гаиләләрне иртә ачыклау, авыр тормыш хәлендә калган балаларга психологик, педагогик ярдәм күрсәтү буенча чыгыш ясады. Утырыш күңелле мизгелләр белән тәмамланды. Беренче ярты еллык нәтиҗәләре буенча җәмәгать урыннарында тәртипне саклауда, иминлекне тәэмин итүдә актив катнашкан ирекле халык дружинасы членнарына район башлыгының рәхмәт хатлары һәм истәлекле бүләкләре тапшырылды. Фәридә Ганитдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимләр һәм районыбыз кунаклары өчен файдалы яңалык. Мегафон, Билайн, МТС һәм Литай кәрәзләр салоннары актив ял өчен зур һәм файдалы призлар уйната. Клиентлар арасында уйнатылучы палатка, җәелмә кәнәфи, өстәл, поход сумкасы, рюкзак һәм башка төр бүләкләр уйнатыла. Иң төп бүләк велосипед. Шул хакта алдагы сюжетта. Мөслимлеләр һәм районыбыз кунаклары өчен файдалы яңалык.
Мегафон, Билайн, МТС һәм Литай кәрәзле элемтә салоннары актив ял өчен зур һәм файдалы призлар уйната. Клиентлар арасында палатка, җәелмә кәнәфи, өстәл, поход сумкасы, рюкзак һәм башка төр бүләкләр уйнатыла. Ә иң төп бүләк велосипед. Килегез, кәрәзле элемтә операторларына кушылыгыз. Файдалы шартларда цифрлы техника сатып алыгыз һәм акцияга кушылыгыз. Күбрәк товар сатып алган сайын приз оту мөмкинлеге дә зуррак. Мегафон, Билайн, МТС һәм Литай салоннары югары сервис үрнәге булып тора. Белгечләр сезгә файдалы тариф сайларга, күңелегезгә хуш килүче товар сатып алырга ярдәм итәчәк. Бу МТС салонының эшләвенә мин бик канәгать. Кызлар да әйбәт эшлиләр, bütün тарифларны, bütün акцияларны аңлаталар. Миңа калса, мына Мегафон операторлары бик канәгать, алар халыкны шул чаклы итеп мөлаем итеп каршылаулар, менә сатып калалар. Салоннар бары тик югары сыйфатлы цифрлы техника гына тәкъдим итә һәм аларга 1 ел гарантия билгели. Моннан тыш киңәйтелгән гарантиядан файдалану һәм аны 3 елга кадәр озайту мөмкинлеге дә бар. Сезне Мөслим авылы Пушкин урамы 50-нче йорт адресы буенча урнашкан МТС һәм Мегафон элемтә салоннарында, Тукай урамы 56-нчы йорт адресы буенча Билайн, Пушкин урамы 30-нчы йорт адресы буенча урнашкан Феникс сәүдә үзәге бинасының 1-нче катындагы Литай элемтә салоннарында көтеп калабыз. Петрау җәйнең нәкъ уртасында 12 июльдә билгеләп үтелә. Петрау җитте, җәй бетте диләр. Яңавыл авылында узган Петрау исә җәйнең әле башлануын гына хәбәр итте кебек. Усылларның милли бәйрәмнәрен хөрмәт итүләре авыл башыннан ук күренә иде. Чөнки һәр капка төбе сайын икешәр машина туктаган. Бәйрәм узачак мәйданда да чит җирләрдән кунакка кайтучылар белән очрашырга насип булды. Зур бик матур бәйрәм. Менә авылда инде бик күп еллар шушы бәйрәмне оештырып киләләр. Күп яклардан күп туганнар, кунаклар кайталар. Бәйрәмне менә карап торабыз. Читтән бик күп кешеләр килеп, хөрмәт итеп, шушы бәйрәм белән матур итеп яшәргә тырышалар. Барсына нәрсә теләр инде? Саулык, сәламәтлек, исән сау булсыннар, бай булсыннар. Шушы авылның күркен югалтмыйча матур итеп яшәргә язсын. Авылдашларыбызга һәр вакытта менә шулай бәйрәмнәрне шулай үткәреп торсыннар, безне күрештиреп торсыннар, бергә үскән, бергә классташлар әйтеп торам бит, даже күршеләр белән шулай күрештиреп, шулай күңелле, менә шундый матур җырлар белән безне шатландырып торсыннар. Бәйрәмгә килүчеләрне иңлек район башлау урынбасары Азат Әхмәтҗанов тәбрикләде һәм җирлек халкына рәхмәтләрен җиткерде. Безнең Керәшен халкы усы җирлеге бик матур яшәп килә. Анда инде безнең тырыш, уңган, булган халкы яшәп килә. Һәм инде иң мөһиме, анда барлык Керәшен халкының милли гореф-гадәтләрен саклап, матур итеп биергә, җырларга, һәм инде яшь буынны шушындый матур традицияларын саклап калучы безнең буын яшәй. Без инде бик зур рәхмәтле Керәшен халкына. Чыннан да алар үзләренең матур табигатен, матур халкын, матур гореф-гадәтләрен саклап, буыннан буынга безнең саклап киләләр. Татарстан халыклары ассамблеясының мөслим бүлеге җитәкчесе, районның иҗтимагый совет рәисе Рушад Солтанов Петрау бәйрәменең очрашу, күрешү өчен киң мәйдан булуын билгеләп үтте. Петрау бәйрәмен хөрмәт итеп, ата-баба йоласын дәвам итәргә, күңелләренә ныклап салырга җыенган яңа усыллар һәм райондашларны да Мөселман районындагы Татарстан Халыклар Ассамблеясының вәкиллеге исеменнән дә, иҗтимагый совет исеменнән дә шын күңелдән котлыйм. Яңавыл авыл җирлеге башлыгы Галина Романова тәбрикләү сүзләреннән соң авыл өлкәннәренә истәлек бүләкләре тапшырды. 2019 елда дөньяга беренче авазларын салган балалар да бүләкләргә лаек булды. Җирлек башлыгы Яңавыл гомуми белем бирү мәктәбен тәмамлаган укучыларга ак юллар һәм киләчәктә җирлекнең шанышлы терәкләре булуларын теләп кыйммәтле бүләкләр бирде. Көмеш һәм алтын туйларын билгеләп үткән гаиләләр дә хөрмәтләнде бәйрәмдә. Узып баручы елда 50 яшьлек юбилейларын билгеләп үтүчеләр дә бүләккә лаек булды. Петрау бәйрәме безнең олы бәйрәмебез, будан көтеп алабыз җылда үрнә. Бу Петрау бәйрәмендә ул самый җизкә чагы, җәйнең өлгергән чагы инде. Шул вакытта без охшыбыз бал, аердып, узак. Бүтән бер бәйрәм уңаеннан уңышлар, тазалыклар барыгызга да, исән сау яшәргә, тыныч тормышта. Шундый яхшы торырга кирәк. Туганнар белән, дуслар белән йөришергә.
Бәйрәмнәр әйбәт кенә үтсә, менә көннәр әйбәт кенә тора, халык бик күп җыелган. Керәшен бәйрәмен якын иттереп кайтучыларга бик зур рәхмәт барсына да. Алга таба бергә яшәргә, җыллар тыныч булсын. Кунакларга башта сәламәтлек булса башта була. Самый главный сәламәтлек булсын. Сәламәт булсаң, башта әйтелә. Балалар исән булсын, җыллар имин булсын. Авыл халкы белән бергә яшәргә. Бәйрәм берсеннән-берсе кызыклы һәм үзенчәлекле уеннар белән дәвам итте. Себерке бәйләү, ромашка чәчәкләреннән тақия уру, кайын себеркесе белән сугышу, утын кисү һәм яру кебек күп төрле уеннарда авыл халкы да, бәйрәмгә кайткан кунаклар да бик теләп катнашты. Якташыбыз Азат Каримов һәм аның тормыш иптәше Алинә бәйрәмне дәртле җырлары белән ямьләде. Район мәдәният йорты хезмәткәрләре Гүзәл Рахимуллина һәм Радик Газизов та берсеннән-берсе матур җырларын бүләк итте. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим кунакчыл җирлек, әллә шуңа районыбызга кунаклар еш килә. Мөслимдә күрсәтерлек, соклану ядырлык урыннар да күп шул хәзер. Кичә районыбыз Яршалы шәһәреннән физик мөмкинлекләре шикләнгән кунаклар кабул итте. Районыбыз 16 июль көнне Чаллы шәһәрендә яшәп килүче күңелдә Кояш исеме астында оештырылган фонд кунакларын кабул итте. Кунакларны масса күләм мәдәни һәм спорт чаралары дирекциясе егетләре озатып йөрде. Алар Мөслимебез белән якыннан танышырга ярдәм итте. Да, очень красиво, интересно, необычно и очень хорошая инфраструктура для сельской местности. Очень даже приятно удивлены. Вот. Мы очень хотели попасть на вот этот ваши арт-объекты, посмотреть именно в Муслюмово, потому что увидели фотографии красивые в Инстаграме на самом деле, и очень захотелось приехать. Я спросила у всех наших подопечных, готовы ли они, нравится ли им, интересно ли. Все увидели фотографии, тоже все загорелись, захотели. Кунакларның күбесенең мөмкинлекләре шикләнгән булса да, күңелләре көр. Алар Мөслимне бик ошатты. Күбесе килергә дә вәгъдә итте. Раушан Нигматуллин, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Дәвам итәбез. 21 гасырның күркәм гаиләсе узган уку елы башында районда шул исемдәге бәйге игълан ителгән иде. Бәйге рухи әхлакый үсеш кысаларында оештырылды. Бәйгенең Мөслим гимназиясе базасында узган финалында Фәридә Гайнетдинова да катнашты. Чарада 7 гаилә катнашты. Алар Мөслимнән Гөлназ һәм Илдар Хәйруллиннар, Ландыш һәм Марсель Әхлиевлар, Роза һәм Ирек Зиннуровлар, Олы Шахмактан Миңнур һәм Менәвир Нагыймовлар, Татбиләрдән Алсу һәм Илдар Вәҗетдиновлар, Күбәктән Илфира һәм Ирек Камаловлар, Байыктан Индира һәм Ирек Хамадишиннар. Район мәгариф идарәсе җитәкчесе бәйгене ачып теләкләрен җиткерде. Инде шушы академия елның бер чарасы итте, шушы грант bizne kabul ettiler. Grant indi o indi kimler okşalışından түгел. O indi ne şuşa bizden bulgan ailelerini, örnek ailelerini көріп, аларны bütün kişiye күрсәтергә. Çünkü yaşayan батырын түгел. Бик авыр ситуация bütün Россия буенча, дөнья буенча инде ул. Балалар үсәләр ятим, әтисез, яки әнисез, яки әтисе булган эштә дә, әтисен күрмичә, кайда эштә йөреп әтисе, наста кирәктер. Тәрбия алмыйча безнең балаларыбыз бер якларына булсалар. Шуңа инде без инде бүген сезне бик шатлана күрүебезгә, особенно курсантларыбызны инде сезгә уңышлар телибез. Гаиләләр бәйрәмгә балалары һәм якыннары белән килгән иде. Бәйгедә катнашучылар тамашачыларга үз гаиләләре турында презентация һәм видеоязмалар тәкъдим иттеләр. Һәр гаилә музыкаль күчтәне эштә алып килгән иде. Шулай ук бәйгене алып баручы Диана Шакированың сорауларына да бик теләп җавап бирделәр. Рафаэль Демидов бәйгедә катнашкан һәр гаиләгә дипломнар тапшырды. Бәйгенең җиңүчеләре август аенда узачак укытучылар конференциясында игълан ителәчәк. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне уңаеннан Кояшлы Кыял зонасында гаилә вело йөреше оештырылды. Чараны Мизгел яшьләр үзәге һәм Игелек уят волонтерлар отряды үткәрде. Вело йөрештә 50ләп гаилә, 50ләп кеше катнашты. Яшьләр чарада катнашучы барлык гаиләләргә бәйрәм символы үзләре ясаган ромашка бәйләмнәрен бүләк иттеләр. Гаилә темасына кызыклы сораулар белән мөрәҗәгать иттеләр.
Мәктәпне тәмамлаучылар өчен чыгарылыш кичәсе 2нче ел рәттән кояшлы Акъял зонасында уздырыла. Быелгы кичәдә урта мәктәпне тәмамлаган 70 укучы катнашты. Бәйрәмгә аграр көллиятне тәмамлаучылар да чакырылган иде. Бәйрәмнең күңелле мизгелләре коллегаларыбыз әзерләгән сюжетта. Бәйрәм башланганчы чыгарылыш сыйныф укучылары ык буенда агачлар утыртты. Чыгарылыш кичәсен ашып, Мәгариф идарәсе җитәкчесе Рафаэль Гемидов тәбрикләүләрен җиткерде. Укучыларга һәм әти-әниләргә рәхмәт сүзләрен әйтте. Biz indi bik motor nәтиҗәләр белән килдек. Быел безнең 70 укучыбызның 26 укучыбыз 80-нән дә артык балл җыйды игылардан. Алар инде 43 предметтан шулай җыйдылар. 43 результатыбыз шундый бар. Инде 70 укучыбызның 20-се медаль белән чыга. Бу безнең өчен бик зур күрсәткечләр. Инде былтыргы 15 безнең Олимпиада призерларынан быел 28-ге әйләндек. Алар барыгыз да сезнең нәтиҗәле эшләнлекнең нәтиҗәсе, укучыларның һәм әти-әниләрнең ярдәме белән. Район башлыгы Рамил Муллин укучыларга киләчәктә дә тырыш булуларын һәм мөслимләр дигән исемне горур йөртүләрен теләде. Барыгызны шушы зур тантана белән тәбриклисем килә. Бүген инде Рафаэль Тимофеевич әйтте, без бик матур күрсәткечләр белән шушы тантанага җыелдык. Чыннан да бик зур хезмәт куелды. Азакынчы елларны хөкүмәтебезнең ярдәме белән нинди мәктәпләребез бүген ремонтланды, нинди үзебезнең мөслимбез, авылларыбыз ничек матур гүзәлләнде, ничек укымыйсың, ничек бүген хезмәт куймыйсың, бүген кергән мәктәпләребез булсынмы, балалар бакчалары булсынмы, йөргән урамнарыбыз булсынмы, алар әлбәттә бүген күркәм, гүзәл, матур. Чыннан да шушы матурлыкка, матурлык белән каршы итү, каршы килү дип әйтик бүген көндә. Шушы матурлыкка хезмәт куюгыз белән әлбәттә сез безнең инде тагын да күңелебезне күтәреп, тагын да яңа үрләр, яңа эшләргә индәүчеләрдерсез. Тәбрикләүләрдән соң Рамил Муллин һәм Рафаэль Гемидов урта мәктәпне бик яхшы билгеләренә тәмамлаган укучыларга медальләр һәм аграр көллиятне тәмамлаган 6 укучыга кызыл дипломнар тапшырдылар. Район мәдәният бүлеге җитәкчесе Ирек Салихҗанов мәдәният чараларында актив катнашкан чыгарылыш сыйныф укучыларына район башлыгының һәм мәдәният бүлегенең рәхмәт хатларын һәм кыйммәтле пакетлар тапшырды. Бүгенге бәйрәм бик зур бәйрәм минем өчен. Бүтән 70 бала, 70 выпускниклар бүген килделәр монда. 20 медалист шук, мин дә булдым медалист. Мен бик шатаным өчен. Минем туганнар килде. Апаларым, әтиләрем, абыйларым минем өчен бик шаталар. Мин дә алар өчен бик шат. Һәм инде класс җитәкчесе буларак нәрсә әйтәсем килә. Бер яктан инде моңсу булса, икенче яктан инде мин алар өчен һичшиксез шатланам. Рәхмәт әйтәсем килә әти-әниләренә, шушы 11 ел дәврендә укыган укытучыларына һәм инде ак юллар телисем килә. Чөнки алар бүген зур тормышка аяк басалар. Бары тик шатлык хисләр генә, чөнки минем янда минем әти-әнием, минем апам киләмәс, кызганычка каршы бары тик шатлык хисләр генә, мин бәхетлемен. Әти-әниләр алтын канаты булып мәктәпне тәмамладым. Миңа шул гына килгән нәтиҗәләремә бик шат, тырышып укыдым, Аллага шөкер. Бүтән яктан да әти-әниләр поддерживать иттеләр. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә аларга беренчедән. Минем дусларыма, минем классташларыма бик зур рәхмәт. Алар булмаса мин бу беренче классны җиңеп чыга алмаслар. Бик зур рәхмәт аларга. Мин Татбүләр урта мәктәбен тәмамладым. Кызыл аттестат белән медальгә. Киләчәктә Казанның химия факультетына кирмәкче булам укуга. Шулай дәвам итеп, фармацевтик юнәлешендә эшләмәкче буламын. Бу дәврендә кызыбыз тырышып укыды. Аллаһка шөкер, кызыл диплом, битерде, медаль, алды медальгә. Киләчәктә инде үзе теләгән уку йортына кирип, яхшы иттереп укып, безнең йөзгә районга кызыллык китермичә, яхшы иттереп укырлар дип өметләнеп калабыз инде. Безнең горурлыгыбыз булды, һәрвакыт конкурсларда актив катнашып, куйган максатына иреште. Һәм инде менә югары уку йортына да керер дип уйлап калабыз инде. Чыгарылыш сыйныф укучылары җырларын бүләк иттеләр, флешмоб күрсәттеләр. Бәйрәмгә чакырылган кунак буларак Мөнир Рахмаев укучыларны җырлатты да, биетте дә, шаярып күңелләрен дә күтәрде. Чыгарылыш кичәсе шулай итеп күңелле узып китте. Фәрдә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Урман иле сәламәтләндерү лагерында беренче сменада 60 бала ял итте. Сәләт исемле бу сменада тәрбияче булып эшләүче укытучылар һәм педагогия институты студентлары төрле чаралар үткәрде. График буенча килеп, район мәктәпләре хезмәткәрләре дә балаларның ялын күңелле һәм файдалы итеп үткәрүне үз өлешләрен керттеләр.
Бала тәрбияләү җаваплы һәм үзлексез процесс. Җәйге ял чорында да балаларның физик яктан чыныгуын гына түгел, рухи сәламәтлеге хакында да кайгыртырга кирәк. Урман иле лагерында үткәрелүче һәр чарада шушы максатны тормышка ашыруны күздә тота. Бу лагерьда вожатый булып килдем. Иң беренче минем практика буларга тиеш булганнан килгән идем. Әмма вожатый булу бик нык ошады. Чөнки бар да бик әйбәт һәм актив. Соңгы елларда лагерьда күп төрле төзекләндерү эшләре башкарылды. Йокы корпуслары, ашхана яңартылды, заманча җиһазлар урнаштырылды. Баскетбол мәйданчыгы, футбол мәйданчыгы эшләнде. Булар балаларның ялын оештыру өчен зур мөмкинлекләр тудыра. Төрле җирләрдән җыелган малайлар, кызлар яшәү шартларыннан канәгать. Синче тапкыр сменалар белән бергә. Баштарак бу лагерьда мондый площадкалар баскетбольный белән футбольный юк. Баштарак монда иске футбольный поле, шунда уйныйк без. Жартакнилар белән сеткалар белән. Столовыйларны обшивкасы икенче хәзердә үзгәртеләр. Бөтен җирдә моторлатылар. Тәрбиячеләр балаларның үзара танышуларына әллә ни күп вакыт үтмәсә дә, бер-берсенә яхшы мөгамәләдә булуларын билгеләп үтте. Димәк, алар гаиләләрендә яхшы тәрбия алган, мәктәпнең дә бу юнәлештәге тырышлыгы бушка китмәгән. Инде үзем монда практиканы үтәм. Вожатый булып. Балалар белән бик күңелле, алар инде беренче вакытта авыр булыр дип уйланып, чыннан да шулай булды. Ләкин тора-бара вакыт узгачтан инде җиңеләеп барды, чөнки инде дөреслектә дә авырлыклардан соң җиңеллек килә. Һәр көнне бер чара үткәрелә. Бантиклар, фантиклар көнендә ихатадан җыелган чүптән файдалы әйберләр ясаячаклар. Шулай итеп чисталыкка да өндиләр, сакчылыкта тәрбиялиләр. Дарашбаш авылында мөселман лагере эшләде. Биредә балалар дин һәм әхлак тәрбиясе алды. Динебезне, милләтебезне сакларга өйрәнделәр. Лагерь тормышы турында Раушан Нигъмәтуллин. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Елның 8 сентябрендә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатларын сайлаулар була. Теркәлү урыныннан тыш, хәзер булу урыны буенча да тавыш бирергә мөмкин. Моның өчен гариза язарга һәм үзегезгә уңайлы сайлау участогын сайларга кирәк. 24 июльдән 4 сентябрьгә кадәр гаризаны теләсә кайсы территориаль сайлау комиссиясына, күп функцияле үзәккә яки дәүләт хезмәтләре сайтына бирергә мөмкин. 28 августтан гаризаны теләсә кайсы участок сайлау комиссиясында кабул итәләр. Өлгермәдегезме? 5 сентябрьдән 7-сенә кадәр теркәлү урыны буенча участок сайлау комиссиясында махсус гариза тутыра аласыз. Тулырак мәгълүмат 8-800-77-2019 телефон аша яки Татарстан үзәк сайлау комиссиясе сайтында. Кайда сайларга икәнен сайлап ал. Так случается, что два человека выбирают друг друга и свою судьбу. Свадебные кадры – это умение работать с людьми, правильно раскрывая эмоции и чувства перед камерой. Каждую минуту и каждый час своей жизни мы думаем о том, какой шаг сделать правильным. И я выбрал самозанятость. Сделай и ты свой выбор. Эх, яңа машина аласы килә. Акчасын гына ничек җыясы? Көтмә, көтәргә кирәкми. Бәлки ришвәт алыргадыр. Моның өчен бит төрмәгә ябачаклар. Тукта, хәтта уйларга да кирәкми. Ришвәтне бирүчене дә шулай ук җәзага тартачаклар. Дөрес юл бары бер генә. Намус белән эш итү юлын сайла. 2019 елның 8 сентябрендә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатларын сайлаулар була. Теркәлү урыныннан тыш, хәзер булу урыны буенча да тавыш бирергә мөмкин. Моның өчен гариза язарга һәм үзегезгә уңайлы сайлау участогын сайларга кирәк. 24 июльдән 4 сентябрьгә кадәр гаризаны теләсә кайсы территориаль сайлау комиссиясына, күп функцияле үзәккә яки дәүләт хезмәтләре сайтына бирергә мөмкин. 28 августтан гаризаны теләсә кайсы участок сайлау комиссиясында кабул итәләр. Өлгермәдегезме? 5 сентябрьдән
7-сенә кадәр теркәлү урыны буенча участок сайлау комиссиясендә махсус гариза тутыра аласыз. Тулырак мәгълүмат 8-800-77-2019 телефон аша яки Татарстан үзәк сайлау комиссиясе сайтында. Кайда сайларга икәнен сайлап ал.